İbrahim avlында yaşaучы яраткан сөекле апабыз, тәтәй апабыз. Зөһрә Әсгать кызы Бәдретдинованың гомер мизгеленең шатлык куанычларга бай бәйрәме. 50 яшьлек алтын юбилей белән ихлас котлыйбыз. Кадерле апабыз, бу елга ямьле язлар алып килгән матур гомер бәйрәмен көнендә сиңа йөрәк түрбезә йөрткән иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Ихлас котлауларыбызны җиткерергә ашыгабыз. Дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең корыштайын, гомернең озынын, бәхетнең шиксезен, дөньяның барлык шатлыгын, аклыгын, изге уй-хыялларының тормышка ашуын телибез. Алдагы тормышта кадерләп, назлап үстергән балаларыңның куанычын күреп, уңышларына сөйнеп, туганнар, дусларының җан җылысын тоеп, озын-узак яшәргә язсын. Biz гаиләдә 6 бала үстек. Апабыз 5-нчесе. Ходай Тәгалә апабызга барлык күркәм сыйфатларны да мулдан өләшкән. Үзе шибәр, үзе акыллы, үзе бик уңган, җитез, тырыш, чырыш кеше ул. Озак еллар урожай хуҗалыгының терлекчелек тармагында намуслы, фидакар хезмәтен сала. Дөньясы да җитеш аның. Күп итеп мал-туарын, кош-кортын асрай, бакчасын карый. Балалары өчен ягымлы, назлы әни, безнең туганнары өчен төпле, акыллы киңәшләр бирүче апабыз, тәтәй апабыз ул. Шатлыклы гомер бәйрәмең белән котлап, сиңа гомерең буена җитәрлек сәламәтлек телибез. Ямьле яз сиңа тик көтелмәгән бәхетләр, куанычлар гына алып килсен. Киләчәктә дә бәхет шатлыкларга кичереп, җылы нурларыңны сибеп, безне шатландырып, үстергән балаларыңның шатлыкларына сөйнеп кенә яшәдә яшә әле. Без, туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын аклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, читләр генә безне чит итә, бер-береңә терәк, кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше, туганна килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Ихлас теләкләр белән сине хөрмәт итүче һәм яратучы Шайнуровлар гаиләсе. Хөрмәтле Зөһрә Әсгать кызы, алтын юбилейгыз котлы булсын. Шушы хатта язылган барлык изге теләкләрдә кабул булып, киләчәк көннәрегез тагын да бәхет шатлыклар белән тулы булсын. Туганнарыгыз белән бердәм булып, озын-узак еллар исәнлектә, саулыкта гомер итәргә язсын. Юбилейгыз котлы булсын. Туган көнең котлы булсын, ничә яшең тулса да, күңелләрең сагыш белән мөлдерәмә тулса да, әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә, әй гомернең Üstəlgən sayın bulmay qalıb yaşılıqda tabıb qayləsin şayın. Ey gümürünün uzuları bir mizgil kibikine, şul mizgilge sıydırabız gümürünün işikine. Ey gümürünün uzuları bir mizgil kibikine, şul mizgilge sıydırabız ömrünün işikine. Gül beylemi kış çağında, canında nazlarına
ömrünün işikine. Ey ömrünün